Әйбәтрәк бирегей. Сәхнә артындамы, сәхнә ішіндемі? Руслан, Марат, сидела. Марат сиямысың, ол бит экранға сыймай. Марат сәймейді. Сен өзіңнің көтіңні көргенің бар ма вообще? Yok, просто сенің биг зур. Да, играешься. Лесная в лес, обратно давайте. Нитмалай, дуплуына кіріп шығармын десең. Хаманда тишек табыла. Достар, сәлем, сіздің білән мен қабаттан Лесная. Хаминді біздің бүгінгі сәхнә арты шығарылышының бірінші қонағы, ең популяр артистларының бірісі Буйдақ егет Марат Ерулин. Сәхнә артын біздің репортаждан қарағыз кеттік. Марат, неше хәлләр? Әйбәтләп, алдагүл. Что-то менә сизелеп тора имеш, әзрәк семіріп биткәнсең. Ну, баршындай хәл, әйе. Ну, бит, нишләргә. Тормыш яхшырдымы? Акча күп? Нормально, Аллаға шүкір жеткен. Миңа килешме, что ли, нет? Ябырға керек? Ябырға керек, авторитетный курсак. Менә жыр популяр булсын өчен ничә сум акча түгәргә кирәк? Әйдә, санап карыйк. Бір жер яздырыр үшін 100 000 тирәсе керек. Примерно, плюс-минус. Ротацияға? Минимум 500 000, и от того и может и миллион. Бушқа жырлаганың бармы? Мен бик көп бушқа жырладым. Бик көп. Уйдылардығы міне артистлар, просто миллионерлар, алай-бұлай, тегілей. Гастроллар башланғач кына, банкетлар артқач кына, ақша ішли башладым әлі. Қызығырақ бұламыз сұраулары бүгін, әйді, ненде болса қызығырақ, интересно. Мақсут абай, сәлем. Hayırlı kişiler. Ничек хәлләрегез? Allah'a şükür. Марат ауылға еш қайтамы? Boş vakitlara olsa tırışalar bilirge tizgine. Gelip eti bilen monçasını çabınıp giderler. Эшлимесең кайткач? Или ялкаумы? Yalkav diyerek gerek mi? Metem programından estebalım. Annemetem aparatura otur repetировать. Бірнешләп булмый. Мен ижат кішісі, шуңа күрә ижат менің бірінші орында. Марат белән еш аралашканга сөйгән ярын көнләшмиме? Юк, алар достаты яшиләр. Руслан, әгәр дә сиңа әйдә кайт инде матурым дисә, кире кайтачаксыңмы? Жүгерәм дә теге дөньяга сразу. Алла сакласын. Нишләп? Үткән, биткән. Все конкретно деймен. Сөйләніп тұрмау. Да, играешься. Квартираңа ремонт ясадың, эме? Да. Түгел, ничә миллионга төште? 4-5 миллионда неткенде мен уже санамадым дальше. 5 точно кетті ремонтқа, это 100%. Значит, Марат Ерулинда кызлар акча бар. Аллаға шүкір жеткен. Лазер или бритва? Электрический станок. Мен анадан бүтін везде пользуюсь. Ну, имею в виду, станогын алмаштырамын да. Әйе. И везде, виш бүтін орында кіріп шығамын. Күрсәт инде. Әйдә. Нишләп менә үзеңнең сольный карьераң турында уйланмадың? Наоборот, тирен ойладым мен аны. Әйе. Мен айтам, мен шықсам, Маратқа орын қалмаз деп, шуңа күрә біз решили Шуңа Марат күрә яшерек, ул жырласын деп. Бәлки әгәрдәм ул баянда уйный белгән булса, мен жырладым иде, ул баянда уйнады иде. Но Марат баянда уйный белмей кызганы, шуңа күрә ул жырлый, мен баянда. Ярар. Менә җиңелмесең Марат белән эшләү? Туган бит инде. Эштә туганлык булырга тиеш түгел. Маратның 3 иң тискәре ягы. Туганлык хисе хәзер уйнады, и миңа хәзер авыррак бу сорауга җавап кайтарырга. Юк инде шулай. Упрямый ул менә, упрямый. Кайчандыр плюс инде Кайчандыр бу. плюс, кайчандыр минус да булырга мөмкин. Тагын нинди? Искә төшсә хәзер әйтермен дальше. Бакахар башка килми. Ничек концерт? Әйбәт, Кем белән килдең? Хатын беләнме, кызлар беләнме? кызлар белән. Яшь кызлармы? Юк, үземне яшьтәге. Сез бүгенге концертның иң стильный кунагы. Рәхмәт, бик Мен зур. карап тордым. Карагыз монда. Fashion отдыхает. Давай җырлап җибәр кыза. Гүз гүзәлем, алалмый сүзләре, ул назлы караша, мәхәббәт сүзләре,